Район сәүдә объектлары һәм җәмәгать туклануы предприятиеләренең илме такталары, режим табличкалары, мәгълүмат стендлары ике телдә булуы зарур. Татарстан Республикасы халыклары телләре турында закон гамәлдә һәм ул үтәлергә тиеш. Тик кайбер сәүдә объектлары һәм җәмәгать туклануы предприятиеләрендә алар рус телендә генә. Государственными языками Республики Татарстан. Дәүләт телләре булып рус һәм татар телләре санала. Районда эшләп килүче һәм ачылучы яңа объектларда да илме такта, режим табличкалары, мәгълүмат стендлары ике телдә булырга тиеш. Без ике теллелекне саклау турында аңлату эшләре алып барабыз. Татарстан Республикасының телләр турындагы законнарын бозу булганда кисәтүләр ясала яки административ штраф салына. Таләпләрдә хилафлыклар булган җитәкчеләргә бу уңайдан эшне көчәйтергә чакырам. Мәсәлән, кайберләрендә татар телендә илме такталары юк яки режим табличкалары таләпләргә туры килми ди Марина Захарова. Бүгенге көндә Зәй районы биләмәсендә 254 сәүдә объекты эшли. Әлеге һәм ачылачак объектларга таләпләр бер. Һәр язма мәгълүмат ике телдә булырга тиеш. Резима Кашапова, Денис Ипатов, Татарстан хәбәрләре.